Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum muhterem tыңлаучылар. Хушнәвәс мир нәрсәне аңлата? Менә үземнең каналымның исемен турында сөйләргә булдым. Менә хәзер генә мин каналымның исемен үзгәрттем. Фәрәш дигәнгә. Элек минем исемем kanalımның исемен Хушнәвәс мир дигән иде. Мин озак вакытлар буе эзләп йөргән идем каналымның исемен. Ничек атарга икән? Менә күп исемнәр булды һәм миңа Хушнәвәс мир дигән исем бик ошады. Мин беренче юлы аның мәгънәсе ошады миңа. Мин Гомәр Саттаров китергән китабында аның ул Хушнәвәс исеменә бик матур мәгънә китерә. Яхшылык, юмартлык һәм игелек. Әмма минем кызыксынуым, мин сайладым инде исемне. Әмма минем кызыксынуым бер дә бетмәде аның белән. Һәм мин тагын башка лөгатьләрне карарга булдым. Анда нинди мәгънә китерелгән икән. Һәм мин белдем, Хушнәвәс ул фарсы сүзе икәнен. Мин уйладым, беренче таҗик сүзлегендә эзләп карыйм. Менә алдым таҗик рус лөгатын, Карадым анда Хушнәвәс мир Хушнәвәс сүзен. Хушнәвәс сүзен тапмадым. Өч сүзлектә, менә таҗик рус сүзлегендә тапмадым мин ул сүзне. Аннары мин эзләп карадым тагын бер фарсы сүзлегендә. Муалифен әйтә алмыйм хәзергә, хәтерләмим. Анда Хушнәвәс дигән сүзгә виртуоз дип тәрҗемә ителгән. Человек, играющий на музыкальном инструменте дип әйтелгән. Веселый. Бер дә белмим, мәгънәсе миңа ошамады. Аннары уйладым, мәгънәсе ошамады, Аннары тагын уйладым, бәлки ул хата җибәргәндер, бәлки башка сүзлеккә карыйм. Аннары тагын соңгы тапкыр Рябинщик дигән авторда Юа. Менә анда Хушнәвәс сүзен мин таптым. Анда язылган хорошо этер, яхшы, искусно играющий на музыкальном инструменте. Тагын шул ук. Гостеприимный, радушный булу икенче мәгънәсе аның. Һәм белмим, менә гостеприимный, радушный, бәлки ул игелекле буларга мөмкиндер, это Гомәр Саттаров алгандыр ул мәгънәсен. Анна минем каналым музыка кораллары турында түгел, әмма шуңа күрә уйладым, миңа ул исем, каналыма исем бу шамый, бармый, әмма туры килми. Шуңа күрә үзгәртергә булдым. Һәм мир сүзенең мәгънәсен әйтергә булдым сезгә, мөхтәрәм тыңлаучылар. Мир сүзенең ул мирза, мир, әмир, ул бер үк сүз. Менә шундый, ничек әйтим, господин яки менә атаклы кешене аңлата инде ул. Менә шулай уйладым мин. Хәзер мин каналымның исемен үзгәрттем. Каналымның исеме Фәрәш булачак.
Фәрәш аның мәгънәсе бик яхшы. Менә Гомәр Саттаров үзенең татар исемнәре китабында Фәрәш хәзер табам. Так. Менә юаныч, сөенеч, хәсрәттән соң килгән шатлык исем компоненты дип язган ул. Һәм башка тагын алынмалар сүзлегендә карыйбыз. Анда нинди мәгънә китерелгән? Юаныч, сөенеч, хәсрәттән соң килгән шатлык. Менә мәгънәсе бик яхшы, бик күркәм, миңа мәгънәсе шый. Һәм Фәрәш дигән исемне каналымның исеменә куярга булдым. Менә каналымның исемен үзгәртүенең сәбәпләре ошбу. Тәмам. Ва алейкум ассалам.